Сәлем шаян тектормас һәм һәр вакыт кызыксыны шантасларым. Сезнең кулларыгыз эшкә тотынырга әзерме инде? Алайса тизрәк кушылыгыз, бергәлешеп башлап җибәрик. Бүген без сезнең белән шаян зебра ясаячакбыз. Моның өчен безгә катыргы, күп төрле бизәгечләр, зебрабызның үзе, катыргы тасмалар, кашы, җилем яисә ике яклы скотч һәм төсле фломастерлар кирәк булачак. Эшебезне башлап җибәрәбез. Баштан катыргыны алабыз һәм аңа безнең зебрабызның гәүдәсен ябыштырабыз. Моның өчен мин менә шундый трапецияны кисеп чыктым. Аңа без зебрабызның башын ябыштырачакбыз, ләкин баштан аны бизәп бетерергә кирәк. Моның өчен колакларын ябыштырабыз һәм чәчләрен. Ике катыргы тасманы алабыз һәм алардан түгәрәкләр ясыйбыз. Аларны зур катыргыга ябыштырабыз. Хәзер алар өстенә зебрабызның башын ябыштырабыз. Менә шулай. Аның авызын мин шулай ук алдан ук әзерләп куйдым. Аны бизәп кенә бетерергә кирәк. Моның өчен без төсле фломастерларны кулланабыз. Тагын бер тасмадан тагын бер түгәрәк ясыйбыз. Аны шулай ук ябыштырып куябыз. Менә шулай килеп чыга. Хәзер зебрабызны матур яфраклар белән бизәп куябыз. Моның өчен яфракларны мин алдан ук кисеп чыктым. Аларны бераз гына бөклибез һәм ябыштырып куябыз. Менә шундый матур зебра килеп чыкты. Дуслар, сез дә һичшиксез мондыйларны ясап карагыз һәм Инстаграмга шаян кул эшләре хэштегы белән чыгарыгыз. Ә бүгенгә исә шулар иде. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.